Хәерле кич, 30 август Татарстан халкы өчен кадерле көн. Шуңа Республика көне алдыннан без Татарстанның уңышларын барлап, аның Россиядә тоткан урыны хакында сөйләшеп алырга булдык. Татарстанның бүгенге йөзе нинди? Мөһим чараларның бездә үтүнең сере нидә? Нәрсә белән мактана алабыз? Шул хакта сөйләшеп алыйк әле килгән кунакларыбыз белән. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, бик мөһим көнне, бик мөһим темага сөйләшергә дип. Әйе, хәерле кич. Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов соңгы концертында Татарстанда яшәү ул зур бонус, ә Казанда яшәү ул бонус кэшбэком дип шаярткан иде. Менә чыннан да бүген без авыз тутырып Татарстан иң алдынгы төбәкләрнең берсе дип әйтә алабыз микән, Искәндәр абый, мәдәни, икътисади, сәяси яктан? Сездән башлап җибәрик әле. Миннән башлагыз инде. Әлбәттә, һәр кешенең үз карашы бардыр. Татарстанда яшәүче кешенең, Казанда яшәүче кешенең бу Татарстанның урынына һәм хәзерге вакыйгаларга. Һәм әлбәттә, без бүгенге көндә менә шушы, мәсәлән, соңгы 20-30 елда узган юлга күз салсак, төрле-төрле вакыйгаларны атап була һәм Татарстанның урынын күрсәтә торган вакыйгаларны атап була, әйеме? Һәм менә бу очракта, әлбәттә, мин монда бәлки субъектив булырмын. Мин 21 йөздә иң әһәмиятле вакыйга дип, менә шушы, бәлки шушы чорны башлап җибәргән вакыйга дип, Казанның 1000 еллыгы бәйрәм итүне атар идем. Чөнки мин үзем дә катнаштым ул вакыйганы әзерләүдә. Һаман мин әле хәтерлим беренче адымнарны, без нинди тарихи материаллар эзләп йөрүләрне һәм аларны барлауны, аларны ничектер системага китерүне. Һәм менә шушы вакыйгадан соң башланып китте ничектер бер чылбыр-чылбыр әллә нинди-нинди зур-зур-зур вакыйгалар төрле өлкәдә. Сәясәт өлкәсендә, икътисад өлкәсендә, социаль өлкәдә, спорт өлкәсендә. Һәм Казанны таный башладылар, Татарстанны күбрәк таный башладылар, белә башладылар. Элек һаман Казан, Казакъстан дип кенә маташалар иде бөтен җирдә. Татарстаннан читкә чыгып китсәң, бигрәк тә чит илгә чыгып китсәң. Хәзерге көндә инде Татарстанны, Казанны төрле-төрле вакыйгалар аркасында таныйлар. Һәм хәтта Казанга килгән кешеләр, Татарстанга килгән кешеләр бик тә гаҗәпләнеп калалар. Бу Россия микән соң дип әйме, чөнки бу бәлки башка төбәкләрдән бик нык аерылып тора. Төзеклек яктан, пөхтәлек яктан, тәртип ягыннан һичшиксез бу безнең Татарстанның зур казанышларының берсе. Мин инде һәр теге менә шушы вакыйгаларны яки зур-зур казанышларыбызны саный башласам, шулай ук субъектив рәвештә тагын бер нәрсәгә игътибар итәр идем. Менә шушы соңгы 20-25 ел дәвамында дөнья күргән басмаларны. Аларда һичшиксез безнең Татарстанны һәм татар халкын танытуда үзенең ролен уйныйлар. Мәсәлән, мин үзем инде татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты вәкиле буларак биредә 6 томлы татар энциклопедиясе атар идем, чөнки татар халкының ниһаять хәзерге көндә шундый зур капиталь, фундаменталь басмасы бар, мактанырлык. Ул һәрбер милләттә юк, һәрбер дәүләттә юк, әмма Татарстанда бар татар энциклопедиясе. Һәм әлбәттә, тагын мин тарихчыларыбызның зур казанышын атар идем, ул безнең 7 томлы татар тарихы. Шулай ук безнең татар халкын таныта торган, Татарстанны таныта торган бик зур әһәмиятле басма. Аны инде һәр инглиз теленә дә тәрҗемә иттеләр. Димәк, ул инде безнең халыкара масштабта таныта торган шундый бер зур казаныш дип әйтер идем мин. Тарихчы билгеле безне тарихка алып кереп китте. Шуңа күрә әйе, яшь тарихчыларга да сүзне бирик әле. Чыннан да менә безнең бүгенге чор ничек итеп тарихка кереп калачак, нинди вакыйгалар белән? Йөзәр, ике йөзәр елдан соң нәрсә булачак менә шушы тотка, шушы заманның? Иң беренчедән мин үзем тарихчы буларак әзрәк үземнең өстәмәне кертер идем. Ул 30 август аны республика көне диләр. Минемчә ул дөрес түгел. Ул икенче республика көне, чөнки беренче республика, республиканың чын туган көне ул 27 май, 20 ел кайчан республика безнең барлыкка килә, Татарстан Республикасы. 90 елны безнең икенче республика барлыкка килде. Ул уже әлеге замандагы менә барган. Әлбәттә, икенче республика, Татарстанның икенче республика заманы дип алсак инде, бит 30 август 90 елдан башласак, әлбәттә ул безнең күп теге алга китешләр булды дип әйтәйек инде, алар бөтенесе менә суверенитет белән бәйле, аны хәзерге көндә суверенитет турында әйтергә бик кыенсыналар. Ләкин бу 30 аннан турыдан-туры әйтергә кирәк, бу Казан көне түгел беренчедән, иң беренче бу республиканың суверенитет кабул итү. Именно шул суверенитет аркасында да менә Искәндәр абый әйткәнчә, Казанның 1000 еллыгы да булды, татар халкының анда 7 томлыгы булды, тегесе булды, монсы булды. Ә менә бу вакыйга булмаса, әлбәттә, безнең бер нәрсәбез дә булмаса, чөнки 90 еллар арасында менә бу суверенитетны кабул иткән аркасында бездә ниндидер теге хәзер әйтәләр инде теге банктагы эшләүчеләр әйтмешләй, подушка безопасности булды. Чөнки без 90 елларда Татарстан акча җыеп калды, менә һәм шул акчага әзрәк кулланып, үзенең эшләрен эшләде. Шуңа күрә без хәзерге вакытны горурланган әйберләребез дә менә шул 90 елга ничек булса да тоташа. Шуңа күрә хәзерге көндә дә кайберәүләр әйтәләр, менә 90 еллар авыр булды, ул ниндидер анда кызганыч вакытлар булды, ләкин Татарстан өчен кызганыч булса да күбрәк алга китешләр булды. Чөнки 90 ел булмаса, безнең менә хәзерге көндә безнең мактанырлык бер нәрсәбез дә күпчелек очракта булмас. Искәндәр әфәнде әйтеп киткән сүзләргә кабат әйләнеп кайтасы килә. Менә Татарстанны таныйлар, Казанны беләләр дип. Райнур, сез инде төрле өлкәләр белән, төрле илләр белән элемтәдә, чыннан да Татарстанны беләләрме, таныйлармы? Ничегрәк? Һәм ничек таныйлар? Иң беренче чиратта нәрсә белән бәйлиләр? Әйе, Бөтендөнья татар конгрессы астында 500-дән артык оешма эшләп килә. Алар инде 70% Рәсәй Федерациясе эчендә, калганнары чит илләрдә. Һәм без алар белән көн саен элемтәдә. Әлбәттә инде татарларга килгәндә Казаныбыз, республикабыз ул алар өчен кыйбла. Алар безнең Татарстаныбызга, Казаныбызга карый, үрнәк ала, үзләре өчен менә конгресс ярдәмендә бик күп ел дәвамында төрле җыеннар уза Казаныбызда, алар бик рәхәтләнеп монда киләләр, фикер алышалар, тәҗрибә белән уртаклашалар. Ә менә соңгы вазгыять безнең элемтәләрне ничектер бозмадымы? Фикерләр үзгәрмәдеме татарларның? Әлбәттә, инде монда чит илләргә килгәндә бераз вазгыять үз изен калдырды дип әйтә алабыз. Ләкин инде барыбер без бөтен үзебезнең оешмалар белән элемтәне тотабыз. Шул мин әйткәнчә инде җыеннар, үзләребез, үзебез барып киләбез ул оешмаларда, үзләребез регионнарда, чит илләрдә чаралар үткәрәбез. Менә вазгыять дибез, шушы вазгыять кысаларында Татарстанның үзенең әле бер карт-бланшы бар, әйме? Күп кенә илләр белән безнең чыннан да менә мәдәни код күп илләрнекенә туры килә. Шулай ук безнең мәдәни телдә икътисадны хәтта ничектер янда параллель барып мәдәни телдә сөйләшә алырлык күп партнерларыбыз бар. Рәсәй исеменнән Татарстан теле белән әйткәндә, менә башкаларга йогынты ясарлык нигезме бу? Мәдәни код, мәдәни, шул монда ислам да керсен, бәлки төрки телләр дә керсен. Айрат, сорау сезгә. Әйе, мәдәни дипломатия, йомшак дипломатия дип әйтеп була инде. Һәм чынлап та Татарстанның мәдәният көннәре ул күп кенә әле илләрдә бара, күп кенә илләрдә, күп кенә төбәкләрдә, республикаларыбызда һәм әле монда эшләнерлек эшләр әле күп һәм күп кенә илләр безне көтә һәм бик теләп безне кабул итәләр. Хәтта Европа илләрендә дә нинди генә вазгыять булмасын, бер-ике ел элек әле менә Болгариядә узган иде Татарстан мәдәният көннәре. Бик халык, нәкъ халык бик җылы кабул итте. Анда Венгрия булсынмы, анда Төрки республикалар булсынмы, барысы да инде бик җылы кабул итәләр татар мәдәниятын, Татарстан мәдәниятын һәм чынлап та ислам илләре белән элемтә өчен элемтәдә Рәсәй кысаларында Татарстан бер күпер, портал булып тора һәм бу Татарстанның лидерлык позициясен сакларга мөмкинлек бирә. Ә без менә моны, менә шушы фактны истә тотып, нәрсәдер үзебез таләп итә алабызмы, Искәндәр абый, сезгә сорау. Менә портал дидек, димәк, безнең кирәгебез бар менә шушы эштә. Ә без шушы кирәк таләп итү бик ни яңгырый, сәеррәк яңгырыймы, ләкин хакыбыз бар. Һәм монда мин менә Айрат әйткән сүзгә, менә син башлап әйткән, башлап җибәргән сүзгә тагын бер нәрсәне шунда өстәп әйтер. Без тарихи юлыбыз турында уйланганда, без монда мәдәни код турында гына түгел, ә тарихи хәтеребез турында әйтергә тиешбез. Бу безнең барыбер ниндидер геннарыбызда бар. Чөнки элек-электән татар халкы Россия дәүләте совет дәүләте составында яши башлаганнан бирле шушы дәүләтнең үзенә күрә арадашчысы ни булган, әйме, илчесе булган. Көнчыгыш илләре белән, мөселман илләре белән. Татар телен онытмыйк, 17-18 йөзләрдә татар теле халыкара дипломатия теле булган Россиянең көнчыгыш илләре белән аралашуында. Бу безнең хәтеребездә. Бу без аны һәр барыбыз белмәсәк тә, барыбер кайдыр урында утыра ул, әйме. Шуңа күрә бүгенге көндә менә бу, мәсәлән, Безнең рәисебез Россия ислам дөньясы белән аралашуда төп урынны уйный икән, бу бит элекке традициянең үзенә күрә хәзерге яңа формасында формада дәвам итүе. Һичшиксез шулай ул, минемчә. Һәм әлбәттә Татарстан бу очракта үз позициясен бик төгәл аңлап, шушы эштә һичшиксез актив катнашырга тиеш һәм катнаша. Һәм менә Татарстан уңышлары дидек, 30 август суверенитет Менә анда уңышлар моделе. турында Айрат рекламадан соң. 30 август Татарстан халкы, татар халкы өчен аеруча символик дата, әлбәттә, тарихи ниндидер монда искәрмәләр кертергә мөмкин, ләкин без шулай кабул иткәнбез икән, шушы көнне аны билгелибез. Һәм менә шушы темага фикер әйтә башлаган иде. Татарстанның уңышлары дип башлаган Уңышлары, идегез. Әлбәттә, ул 30 августта барып тоташа, 90 елның 30 августына. Хәзер без мөстәкыйльлек моделеннән бәлки ниндидер Россия киңлегендә лидерлык моделенә күчтек, әмма менә бу лидерлык моделендә чынлап та 90 елның 30 августта да ята. Шул ук вакытта Искәндәр Аязович сөйләгән, безнең зур-зур фундаментыбыз бар, татар тарихы. Нәкъ татар халкы яшәгән һәм гөрләп яшәгән чакта гына республикабыз гөрләп яшәячәк. Шуңа күрә фундаментыбыз, нигезебез турында гел дәүләтебез, Татарстаныбыз гел кайгыртырга тиештер. Ул яктан фундамент халәте нинди рәвештә икән? Менә аның турында да уйланырга кирәк. Әлбәттә, монда уңышлар да күп, уңышлар да юк түгел. Шул ук вакытта үзенә күрә бер югалтулар да бар. Без аларны бик яхшы беләбез һәм менә бу югалтулар өстендә киләсе 10, 20, 30 һәм 50 елга уйланырга кирәк. Татарстан бүгенге көн белән генә яшәми, ул алга таба карарга тиеш. Һәм менә бу алга карашта нигезендә шулай татар халкы турында кайгырту да ятырга тиеш. Югалтулар дигәндә без монда бөтенебез дә аңлыйбыз, бу инде тел мәсьәләсенә кагыла, әмма беренче чиратта менә, Һәм сан. А? Һәм саныбыз туры. Саныбыз, мәгариф тә керәдер инде монда. Рифат, сез ничек уйлыйсыз? Безнең Татарстаныбызда, Казаныбызда татар телле даирә җитәрлекме? Һәм яшьләрнең телгә карата кызыксынуы бармы? Әлбәттә, беренче чиратта мин инде монда яшьләребез әлбәттә кызыксына дип әйтәм. Әлбәттә, ниндидер бер тартылу бар, ләкин моның өчен үзебезгә бик нык эшләргә кирәк. Безнең, мәсәлән, моннан 10 еллар элек шундый аралашу, танышу клублары бар иде, яшьләрнең бергә җыелу урыннары бар иде. Хәзер инде менә ул урыннар бар микән? Хәзер кая яшьләр җыела икән? Бәлки без олыгайгач кына белмибездер. Ләкин ул әйберләрнең булуы бик мөһим, чөнки безнең милли үзаңыбыз, ул бит инде хәтта менә татар кешесенә дә искә төшереп тора кирәк. Син татарча сөйләшергә кирәк, син телең кирәк синең әле онытылмаган, һаман шуны аңлатып торырга кирәк татар кешесенә, хәтта сөйләшә һәм белә торган кешегә дә. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә, әлбәттә, безнең тел ягыннан проблемалар бар, аларны без беләбез һәм шушыны чишү юлларын эзли башларга кирәк. Тагын да бер кызык әйбер бар, минемчә, бусы тагын да мөһимрәк, ул безнең 922 елны ислам динен кабул итүебез һәм ул дөньяда уникаль хәл, андый әйбер. Һәм шуңа күрә безгә бүгенге көндә шулай дип саныйм, без заманында ислам динен үз теләгебез белән кабул иткәнбез икән, шуңа Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәт бирә дип саныйм. Һәм шушы җиребезгә дә, һәм шушы менә Татарстан җирендә, Идел буенда дип әйтик инде, һәрвакыт менә шундый бәрәкәт бар һәм бу барсы да безнең үз иркебез белән динне кабул итү белән бәйле дип уйлыйм. Менә Рифатның фикере, дөресен әйткәндә, бу фикерне инде без әйтергә бик яратабыз. Әйбе, бездән тора, без, ләкин нидер гамәлләр кылынмаган кебек. Зөбәйдә ханым, сезгә сорау. Менә шушы үзебезнең үз аңны да аңлап, үзебезнең бүгенге көндә вазгыятьтә урынны да аңлап, чыннан да без менә бу милли мәсьәләдә, тел мәсьәләсендә күбрәк сорый алабыз һәм күбрәккә өметләнә алабызмы? Бәлки закон ягыннан дадыр. Закон ягыннан булган хәтлесен эшлиләр инде бүгенге көндә. Күбрәк өметләнә алабызмы дигән сорауга җавап биреп, мин шуны әйтер идем. Элек тел мәсьәләсе бер дә булмаган күк, советлар чында шулай дип сөйлибез инде. Без имә тел беткән, милли ни аң булмаган, фәлән төгән дип. Элек элекке вакытта алай түгел иде бит ул. Менә мин үзем юрист буларак шуны әйтәсем килә. Безнең күп кенә авыл районнарында суд утырышлары татар телендә бара иде. Эш тикшерүләр, җинаять эшләрен тикшерүдә, гражданлык эшләрен карауда бар да татар телендә бара иде. Татар телендә алып баручы тикшерүчеләр, татар телендә алып баручы сөйләүче прокурорлар, татар телендә хөкем карары язучы судьяларыбыз бар иде. Адвокатлар әлбәттә сирәгрәк иде, ләкин алар да соңгы вакытта күренә башладылар татар телендә алып барылган. Шуңа күрә мин бәлки нәрсәдер аңлап җиткермидер. Менә ничә еллар буена мин нинди кайда булса тел турында сөйләшкән вакытта шуны әйтәсем килә. Тел бит ул әле милли пәрәмәчләр, эш почмаклар турында гына сөйләшү түгел. Ул бит әле сабан туйлар үткәрү дә генә түгел. Татар теле тулы хокуклы тел дип саныйбыз икән, без ул аның рәсми теле дә булырга тиеш. Һәм юридик теле дә булырга тиеш. Суд утырышларын алып барырдай. Без менә балалардан, авыл балалары да сөйләшми дә хәзер татарча дибез. Без алардан ничек өмет итә алабыз? Рәсми оешмаларда бу тел бер урында да түгел. Шулай бит. Без алардан аны өмет итә алмыйбыз. Алар шуңа күрә без рәсми оешмаларга барып бер нәрсә дә булдыра алмыйбыз, тоздыра алмыйбыз бу тел белән. Шуңа күрә өйрәнмибез, ди, ата-аналар да шуңа күрә шулай кала. Мин шуңа күрә бүген дә шул ук сүзне әйтәсем килә. Рәсми татар теле булырга тиеш. Хәтта рәсми суд эшләрен башкару теле дә булырга тиеш. Кәгазьләрдә алар бар, чөнки кәгазьләрдә бар, тәрҗемә итәләр, рәсмиләрне тәрҗемә итәләр. Шуңа күрә тел мәсьәләсенә килгән вакытта әйтәм бит, бары тик шундый ниндидер милли, ниндидер чын милли сыйфатларга гына теләп калу түгел, ә бүгенге көннең таләбеннән чыгып без тулы рәвештә басып тора торган тел, үз телебездә сөйләшә торган милләт булырга тиеш дигән уй бар. Бер-ике генә сүз әйтәм казанышлар турында, рөхсәт итсәгез. Беренчедән, икътисадый мәсьәлә килгәндә, әлбәттә, Татарстанның казанышлары бәхәссез. Ни өчен дигәндә, минемчә, монда иң зур рольне уйнады инде беренче президент Татарстанның Минтимер Шәрипович һәм бүгенге көндәге рәисебез Рөстәм Нургалиевичларның аларның көчле икътисадчы булулары. Әгәр дә алар көчле икътисадчы булмасалар, бәлки бүгенге көндә икътисад, халыкара икътисад өлкәсендә андый уңышларга ирешеп булмас иде. Милләт, милли мәсьәлә, милли культура, мәдәният мәсьәләсенә килгән вакытта, менә мин үзем 78 елда Харьковка чыгып укыдым прокуратура работникларының югары квалификациясен үткәрә торган курсларда 3 ел буена. Һәм үзем белән алып бардым, анда мин әйтәм, украинецлар, руслар арасында минем сагынырмын дип, кечкенә генә Илһам Шакировның Менәргә иде Урал тауларына дигән җырын. Акшиетида торган вакытта тулай торакта шуны җибәрдем. Анда укыйлар иде 15 союздаш республикадан прокуратура хезмәткәрләре һәм социалистик илләрдән. Бөтенесе бергә җыелдылар да, бу нинди җырчы дип сорыйлар. Безнең җырчы, мин әйтәм, Татарстан җырчысы Илһам Шакиров. Сезнең шундый җырчыларыгыз да бармыни диләр. Бүгенге көндә әлбәттә, алар өчен бу бер сәер мәсьәлә түгел инде, татар халкының шундый җырчылары, мәдәни вәкилләре булу әлбәттә. Республика җитәкчелеген искә алгансыз икән, шул ук минутта безнең шигарьләребез дә искә төште. Алар бит инде без булдырабыз, алга дип яңгырый. Менә мондый сүзләр безнең халык эчендә ниндидер мотивация уята аламы, яхшырак эшләргә дигән мотивация бәлки уятадыр. Менә шул шигарьләрнең дә роле турында сөйләп китсәң иде, Илнар. Бер андый сүзләр дә бит фундаменты булмаса, замана фундаменты, әлбәттә, алар эшләмәй. Замана фундаменты булса, менә без булдырабызны, мин ялгышмасам, үзем Татарстанда тумаган татар буларак, мин ялгышмасам, ул 2000 еллар башында барлыкка килде, менә татар Казанның 1000 еллыгы алдыннан, ялгышмасам, мин ялгышсам, берәкем төзәтләр. Чөнки анда фундаменты бар иде. Әлбәттә, татарлар Казанны федераль уровеньдә дип әйтәйек инде, бәйрәмен үткәрергә, Татарстанны беренче күрсәтергә, әлбәттә, ул Татарстанның шундый беренче зур бәйрәме, анасын китте инде, универсиада, БРИКСлар, калганнар. Менә совет вакытындагы булган лозунг белән без хәзер куллана алмыйбыз, чөнки хәзерге заманга актуаль түгел. Бу шулай ук та Татарстанның хәзерге вазгыятендәге, хәзерге хәлендәге карата икенче лозунглар булырга тиеш. Ә менә бу лозунг заманында политтехнология ярдәмендә туган лозунг, яисә чыннан да чорның авазы һәм чор үзе тудырган лозунг. Монда бит икесе ике. Әлбәттә, ул бит мондый, ничек дип әйтәем инде, махсус уйланып чыгарылган түгел, ул замана чыгарды. Аны әлбәттә Минтимер Шаймиев әйтеп җибәрде, ләкин ул бит үзенең теге эчтәге политтехнологлар белән кулланган аркасында гына чыгарган лозунг түгел, ул заманны сизеп, заманның теге рухын сизеп дип әйтәйек инде, шундый лозунг чыгарды. Шуңа күрә дә хәзерге көндә заманның рухын сизеп яңа лозунглар булырга тиеш. Ул Ә бәлки бер үк сизәбездер, ләкин әйтә егерме ел алмыйбыздыр. элегрәк булган лозунгны гомер Илнар, буе карале, кулланып син булмый бит. ничек кенә туксанынчы елларны сагынып искә алсаң да, әмма барыбер без менә дөнья аренасына чыгабыз, без алдынгылар. Ә Миңа туксанынчы калса, без елларда бит Татарстан беренче күтәрелеш чыкты чорында дөнья яшибез. аренасына. Бәлки тарихчылар хәзер каршы килер. Аңладыгызмы, Әмма ни өчен ул үзе бүген Әйе, ак Айрат, киемнән? Искәндәр абый, Әлбәттә. күтәрелеш Әлбәттә. чорында яшәмибез менә хәзер, менә Татарстан бүгенге көндә нинди хәлдә? Нинди хәлдә дип әйткәндә, монда, әлбәттә, без үзебезнең казанышларыбызны, үзебезнең проблемаларны һәрберсен төгәл белергә тиеш. Һәм кайвакытта тизлек кими, кайвакыт без үзебез аңлы рәвештә чигенәбез яки кайбер нәрсәләргә кимрәк игътибар бирә башлыйбыз. Минемчә, бу нормаль күренеш сәясәт өлкәсендә дә, икътисад өлкәсендә. Әгәр дә без бүген әйтәбез икән, менә монда җитешсезлекләр бар, менә монда ниндидер безнең проблемаларыбыз бар дип әйтсәбез икән, чыннан да без аларны аңласак, димәк, без алардан котылу юлын табарга тиешбез. Аңламыйча проблема өстендә эшләп булмый. Проблеманы аңларга кирәк, әйе. Алай да җаваптан китмәссез, Айрат әфәнде. Барыбер Татарстан хәзер берникадәр Россиянең бер таянычы, шундый ышанычы дип әйтергә кирәк. Бу сизеләме сезгә дә, юкмы? Моңа кадәрлек андый ук әйбер юк иде кебек. Мин күпер образын китердем. Илче түгел, әлбәттә, күпер һәм бу күпернең юнәлешен кем билгели әле, бу зур сорау, һәм ул күпер ул шулай ук объекта субъекта була ала бер яктан дигән. Икенче яктан менә БРИКС дип әйттек. Менә монда чынлап та дөньяның иң зур илләренең монда җыелуы хәтта акылга сыймый торган нәрсә. Ничек ул менә Казан монда иң зур дәүләтләрне монда җыячак. Һәм монда әлбәттә Татарстанның үз сүзе дә булыр дип ышанып калабыз. Булдырабызмы хәзерге вакытта, юкмы? Миңа калса, бу шигарь әле дә актуаль. Бер юнәлештә булдырмасак, энергия башка юнәлешкә китә. Тел ягыннан, мәгариф ягыннан, милли мәгариф ягыннан кайвакыт килеп чыкмаса, милли мәдәнияткә энергия китә. Карагыз инде, бу яктан мактанырлык әйберләр бар. Быелда, мәсәлән, икенче театр ачылыр. Ну, кайсы урыннарда, кайсы дөньяның зур шәһәрләрендә алай булырга мөмкин. Әлбәттә, бу Татарстанның казанышы, бу Татарстанның акчалары, бу Татарстанның халыгының бер өмете, һәм бу энергиянең бәлки сәяси, иҗтимагый өлкәдән мәдәни өлкәгә китүе һәм бәлки мәдәният ул халәтебезне күпкә яхшыртыр дигән өметтә мин калам. Һәм мәдәният ул дипломатиянең төп инструменты була алыр дип уйлыйм. Менә 20 еллардамы хәзерге вазгыять шундый. Вазгыять гомумән дөньяда кыен һәм кыенлык артыннан җиңеллек тә килә. Һәм менә әйтелде, чынлап та ниндидер бәрәкәт бар Казанда. Мин бүген генә менә шул сүзләрне башка аудиториядан ишеттем, бизнес-клубта чыгыш ясадым, мөселман бизнес-клубта. Әйтәр, чынлап та менә Казанда 100гә якын мәчет булуы ул ниндидер бәрәкәт өстеннән бәрәкәт, нур өстеннән нур өсти. Проблемаларыбыз бар, әмма әйтәм, энергия башка юнәлешкә китә һәм ниндидер башка өлкәдә уңышлар да барлыкка килә. Ә вазгыять ул үзгәрә торган нәрсә. Без инде хәзер фән белән аңлатып булмый торган, ләкин чыннан да күңел белән сизә торган темаларга кереп киттек. Әйдә, шушы мизгелдә Татарстанны 5 елдан ничек итеп күрә алабыз һәм бәлки күрер идегез дигән сорауга да җавап биреп карыйк әле. Фантазерлар. Әйе, Рифат. Әйе, чынлап та мин дә Айратның фикерләре белән килешәм һәм шундый бер фикер әйтәсем килә. Без монда икътисади үсеш турында сөйләшәбез һәм башка әйберләр турында сөйләшәбез. Ә шул үсешнең нигезендә бит безнең үзенчәлегебез ята. Мәсәлән, Казанга туристлар киләләр икән, алар бит инде татар халкын карарга киләләр. Аларга ниндидер Россиядә анда һәрбер җирдә чиркәү бар дип әйтик, мондагы чиркәүне карарга килми, монда мәчетне карарга килә дип әйтик инде. Мәсәлән, шул татар халкының үзенчәлеге башка монда килеп карарга киләләр алар. Шул мәчет янына чиркәүне дә карарга. Бер яктан чит илдә кебек инде, үзләренчә, икенче яктан Россиядә шикелле менә шундый хисләр белән кайталар алар. Һәм чынлап та күп туристлар бик канәгать булып, бик сокланып китәләр чынлап та илебезгә. Һәм киләчәктә Татарстаныбыз, әлбәттә, инде безнең милли мәгарифебезне, телебезне сакламасак, менә бу икътисади уңышлар алар юкка да чыгарга мөмкин, чөнки безнең үзенчәлегебез калмаса, безнең кызыгыбыз бетә дигән сүз. Безгә кызык булыр өчен шул мәдәниятебезне үстерергә һәм бу турыга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Чөнки җитәкчеләребез әлбәттә алар төзелешкә күбрәк игътибар бирә, башка биргә. Менә мәдәниятебез, кешегә күрсәтерлек мәдәниятебез юк икән, ул очракта безгә авырга туры киләчәк. Һәм шуңа күрә үзенчәлегебез юкка да, икътисади якка да йогынты ясавы бар. Ә киләчәктә 5 елдан ала төшсә тагын шулай матур булып үсәр дип уйлыйм. Һәм яңадан яңа ниндидер биналар корылачак, яңадан яңа уңышлар булачак дип уйлыйм. Һәм бөтенләй 5 ел элек без моны башыбызга да китермәгән булабыз гадәттә. Биредә басып торучыларның һәрберсе, иманым камил, Татарстанда яшәүләре белән горурланадыр. Бәйрәм белән, яраткан республикабыз! Исән-сау булыйк, күрешербез!